Ләбиб Халәф улы Нәбиев тумышы белән шушы ук Исанбай авылыннан. Урта белемне авылында алып, егетлек бурычын Германияда хезмәт итеп кайткан Ләбиб комсомол путевкасы белән Иркутск өлкәсе Устилимск шәһәренә юллана. Гомере буе шунда эшли, тормыш көтә ул. Ә бу һөнәргә ничек тартылганы хакында тапшыруыбыз герое үзе сөйләп узды. Эшне башлавым 85 елны без Устилим дигән шәһәрдә яшәдек 83 елдан бирле. Шуннан мен işçilerini ormanga yürütlerdim. Şunda kızınsınıp gittim. Ağaç damırları, ağaç butaklары. Şundan kişi de öğretmedi, bir de öğrenip gittim şundan. Bıçak alıp, kiskelep, kilip çıkar başladı. 3-4 yıl zanimet ettim de, ondan sonra Adaş'a kadar gittiler, küsep, tuğu bittiler. Ana vakit bulmadı. Bir 4 yıl zanimet etkenden, ben pensiyaga çıkışkına tağın продолжать başladım işini. Келip çığa, de öğretmedi. Koy bir kişi подсказать, suretlerini alam, kitaplardan alam, televizordan kuram koşakta. Koşakta uydum, fantaziyerimi dittim de, koşakta internetka kirem, şunda resimlikler var. Bunlarını uzun uylap çıkardım, uzun indi. Bu da boylar, gazetten, jurnaldan, şunda сказка kitaplarından. Bu suvenirler, тоже telefondan sızıp alam da iskizler işleyim de toptağa sızıp первоначальный dvorda işleyim первоначальный yandan üye apkırıp bunda. Тарихка тукталсак, агач ул борынгы заманнардан бирле төрле максатлар өчен төзелеш, безәү, инструментлар булдыру һәм башка бик күп нәрсәләр өчен кулланылган материал. Вакытлар узу белән кеше тагын да катлаулырак инструментлар ярдәмендә сәнгать резбасын үзләштерде. Бу үз торакларын, көн күрүш әйберләрне һәм коралларны бизәргә мөмкинлек бирде. Агач кисүчеләрнең хезмәте әле дә кадерле. Тотып кына бер темада эшләми Ләбиб ага фантазиясына таяна. Тематика юк. Башка нәрсә килә, кайдан рәсемне күрәм, шуны шакыймын да шакыймын. Шакый үзе килеп чыга ул. Аны менә ничек башлайсың диләр, дәрҗә менә маскала әйтәләр. Ничек башлайсың аны? Үземнән башлаймын. Иң беренче кая шакый башларга кирәк? Танау бит выступать итә. Ише танаудан китәсең, кошларны бар, шуннан килеп чыга ул маска. Йорт курасы булган кешенең 40 төрле эше, мәшәкате була. Ләбиб Халәф улы да агач уеп кына утырмый. Бу аның сезонлыгына хезмәте. Заниматься итәм только кыш кына. Менә хәзер бакчалар башланса вакыт булмай. Җәйкәнә заготовкалар әзерләп куям да, 2нче елга кышка алла берсә, тагын кышкы заниматься итәм. Кыш кына эш юк. Яз кына тагын туктаймын. Шуннан 2нче елга тагын заготовка эшләймен алла берсә, исәнлек кенә кирәк. Эшләймен. Сатарга эшләмәйм үзем өчен генә. Балаларга калыр, внукларга калыр, внучкаларга калыр алла берсә. Әле менә шул эшләрне арттырам да торам инде. Bunun orunda barmын коя куярга. Исәнлек булсын. Гаиләсенә килгәндә Миләүшә Хәмзә кызын ул отпускыга кайткан чорында очрата. Яшьләр озакка сузмый кавышып, янә Устилимск шәһәренә юллана. Ул чордан инде 4 дистәгә якын гомер узган. Сабыр холыклы, ягымлы Миләүшә ханым тормыш иптәшенең әлеге яраткан шөгыленнән бик канәгать. Косыйлар битендә эшеп йөриләр. Минем иптәшем менә шушы эш белән кышкыны эшләйм дә, мин риза, согласна. Шәп кенә ятсын. Мин каршы түгел. Шәп кенә мин кырымда гына утырсам. Анда ничә хәтта утыра. Бары мин кырыма килеп ята инде. Шул инде. Менә инде мотор әйберләр эшләй. Кошлар. Күпме выставкага чакыралар. Приятно. Нәбиевларның тормышларын ямьләп 3 уллары Ленар, Радамир, Ратмир дөньяга килә. Аларны тәрбияләп үстереп, зур тормыш юлына чыгарган алар. Әйтергә кирәк, Ләбиб агада сәнгать мәдәниятенә булган сөю тумыштан канындадыр. Ул уллары тугач, ул дәврдә санаулы гына кешедә булган фотоаппарат алып, сабыйларның үскәннәрен төшереп, альбомнарга терки бара. Шунсы куанычлы, кеше уллары Ратмир да оста куллы. Шырпыдан йортлар ие, каләм белән рәсем төшерә.
Нәбиевларның дәвамчылары 3 оныклары. Бүген алар дип җан атып яши Картәтәй. Внугом заниматься ите башлады. Внугом. Монда килә ул суббота-воскресенье гына. Монда утырып рисунок ясый башта. Анасын әле куркытамы, монда үткәреп пычаклар тоттырырга. Бер кайтканда әкреннән монда минем кырга утырады ул шокой. Кулыннан килә Алла берсәне була. Үсә аны үләтәм. Бәләкәй внук. Улар бик кисәргә тоже куркан бәләкәйләр. Нури сабайта тоже яхшы. Минем каннан китте микән, килгәндер инде. Мин подсказать тәм инде, ничегрәк әйбәт була, ничегрәк кешеләргә кирәк. Бик тырышлар. Аннан соң мамалары сатып алды, теге выжигательный прибор. Шуның белән бурша башлады, менә кызыксына. Ул да нык әйбәт һөнәр. 1997 елдан алып төп йортта әнкәләре Ләйлә Әмирҗан кызы белән тормыш көтә. Ләбиб ага белән Миләүшә ханым. Әткәй мәрхүм булгач 95 елына әнкәй кырына кайтырга булдык инде монда авылга. Шуннан төпләнеп калдык менә шунда. Шунда яшәй башладык 97 елны кайттык. 97 елдан бери шушы йортта яшәйбез. Пенсияга чыккачта мин әле эшкә барып бирдем. 18 елда гына туктадым. Әнкәй дә аны кая битендә ярдәм кирәк дигәндә безнең белән иптәшемдән аяклар ширләштереп тора, эшкә бармай башладым. Менә шулай яшәп шөкертәшеп ятабыз. 9 дистәдән артык гомер узган Ак әби Аллага мең шөкер дип балаларыннан канәгатьлелеген билдерә. Аллага шөкер, сәламәтмен, Ходай Тәгалә биргәнгә шөкермен. Балаларым белән әйбәт яшәймен, Аллага шөкер. Чигеп яшәймен. Менә картым үлгәчләр кайттылар инде мине карар өчен. Бик әйбәтләр, Аллага шөкер. Әйе, гомерне ничек уздырсаң да уза. Тормыштан ям тәм табып, аның матурлыгын күреп яшәгәннәр икеләтә бәхетле. Тигезлек, имин тормыш теләп калам Нәбиевларга. Алар тәрбиясе үрнәгендә оныкларының матур киләчәгенә һич шик юк.